кешеләр кушыла башлады бик күп. Яшьләр дә, олылар да. Чөнки үз телебезне безгә ишетәсебез килә. Үзбекстан, Ташкент шәһәре. Түгәрәк өстәл янында дистәләгән кеше. Кайсы кириллицада, кайсы латин хәрефләре белән диктант яза. Олылар да, яшьләр дә күп. Диктант язулар өчен өстәмә аралашу мөмкинлеге. Үз телемне яратканым аркылы мин шатман инде, әлбәттә. Шуңа күрә шушы татар телебез яшәсен. Аны тагында өйрәник, белик, ул Тукай теле, Җәлил теле. Беренче мәртәбә түгел. Узган елларда да бу диктантларны яздык. Безгә әз генә кыенрак булды. Инде кыен сүзләр дә булган. Әмма ләкин тырышып яздык. Монысы Бохара шәһәре. Милләттәшләребез шәһәрнең дуслык йортына җыелган. Иң актив татарлар 35 кеше башта туган телне җырлый. Аннан соң диктант язырга керешә. Без татарча диктант яздык. Бу кадрларда Нур-Султан шәһәре. Казакстанда яшәүче ватандашлар да туган телне онытмый. Быел татарча диктант бөтен дөнья акциясендә алар 5нче мәртәбә катнашты. Санитар нормаларны катгый үтәп, әлеге республика төбәкләрендә диктант офлайн һәм онлайн форматта языла. Мин бүген татарча диктантка 3нче мәртәбә катнашам. Әлбәттә, ел сайын, елга ел менә баргач, кешеләр күбрәк киләләр. Иң яхшысы бу инде күбрәк балалар, яшьләр киләләр. Алар безнең белән татарча язалар. Тел булганда ил барды бит безнең халкыбыз. Шуңа күрә безнең илебез бар. Без шуңа шатланабыз. Татар телен онытмаска тырышабыз. Хәзер үтә куанычлымын. Күп яшьләр безнең татар телен өйрәнәләр. Без шундый көндә диктантны язып, үзебезнең телебезгә хөрмәт күрсәтеп, үзебезнең телебезне кадерләп, шундый диктантны язабыз. Монысы Казакстанның төньяк шәһәре Петропавловск. Биредә дә татарча диктант акциясе дуслык йортында узды. Анда бер өстәл янында дин әһелләре, татар үзәге активистлары һәм туган телләрендә диктант язырга теләүчеләр җыелган иде. Иң яшь катнашучыга 4 яшь. Безгә бик зур этәргеч ул. Бик зур этәргеч, балаларны да укытып, ничек тә булса татар телен онытмыйча, үзебезнең илебезне искә алып яшәсәк, бик яхшы булыр иде. Шунсы күңелле, менә яшьләр туган телне өйрәнергә тырышып йөриләр һәм дә һәрберсенең теләге бар туган телне онытмаска. Шымкентта акциядә катнашучыларның иң өлкәннәре Сиражетдиновлар гаиләсе. Илдар Гайфетдиновка 84, Миңне Вафа апага 82 яшь. Алар өчен диктант язу гаилә традициясенә әверелгән. Монысы Австралия кадрлары. Безнең өчен мондый чара бик кадерле һәм тонсык ди ерак кыйтгадагы милләттәшләребез. Биредә акция туган тел җыры белән тәмамлана. Үзбекстан, Казакстан һәм Австралиядән Рания Абдрахманова, Сервиназ Кәримова, Мирзакир Мирсагыйтов, Әдилә Төхбәтова, Баржан Кажиканов, Яңа гасыр каналы.